Эфирда атна информацион программасы белән Саба Дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез? Язның беренче кичендә безнең белән бергә булыгыз. Бүгенге чыгарылышта Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов безнең Саба районына эш сәфәре белән килде. Баланы тапкач, багарга да кирәк. Алимент түләмәүчеләр ныклы күзәтү астында. Урман хуҗалыгы тармагының иң яхшы чаңгычылары Лубьян җирендә стартка басты. Бу атнаның мөһим вакыйгасы районыбыз дүшәмбе көнне республика президентын кабул итеп алды. Ул Саба аграр көллиятенең яңа бинасы һәм Саба арена универсаль спорт комплексы белән танышканнан соң район советы сессиясында катнашты. Урыннардан безнең иҗат төркеме әзерләгән хәбәрләр. Саба аграр көллияте Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановны кышкы манзара белән каршы алды. Карсыннары әле бүгенгәчә биредә биләмәгә яңа ел рухы өстәп күзләренә ял иттереп торалар. Ил башлыгы төп бинадан туры яңа корпуска юл алды. Бүген шулай тантаналы шартларда ул ачылды. Көллият авылда ихтыяҗ зур булган компетенциялар буенча белгечләр, шул исәптән механизаторлар, икътисадчылар, төзүчеләр, электрчылар әзерли. Бүген биредә Саба, Балтач, Күкмара районнарыннан, Мари Эл Республикасыннан, Казаннан җәмгысе 437 егет-кыз укый. Кунаклар лаборатор бүлмәләр, класс кабинетларга узып, уку-укыту шартлары белән таныштылар. Яңа бина 3800 квадрат метр мәйданны кулачлый. Анда 13 аудитория, остаханәләр, уку лабораторияләре һәм 370 урынга исәпләнгән актлар залы урнашкан. Нәкъ менә биредә студентлар Рөстәм Миңнехановны аягүрә алкышлап каршы алды. Бек сокландыргыч, монда бөтен шартлар бар. Һөнәр өйрәнү, быел безнең һөнәр елы, быел без чемпионат үткәрәбез. Дөнья чемпионаты, шуңа күрә киләчәктә һөнәрегез булса, ул тормыш өчен бик зур әйбер. Менә мондый шартлар тудырылган, бик матур бина, төзүчеләргә рәхмәт, төзүчеләр бик сыйфатлы итеп эшләгәннәр. Һәм мондагы җитәкчеләрегез күренеп тора, монда тәртип булгач, уку сыйфаты да яхшы. Шуңа күрә сезгә барыгызга да уңышлар, матур итеп белем алырга, киләчәктә Татарстаныбызга хезмәт итәргә. Рәхмәт сезгә. Саба аграр көллиятендә студентларның һөнәр алу мөмкинлекләрен һәм иҗади сәләтләрен үстерү өчен барлык шартларда булдырылган. Агымдагы 2019 ел республикада эшче һөнәрләр елы дип игълан ителде. Һәм башкалабызда август аенда World Skills һөнәри осталык буенча дөнья чемпионаты узачак. Президент көллият яшьләренә шушы хакта да искәртеп, аларны әлеге һөнәри осталык бәйгесендә катнашучылар, волонтерлар һәм җанатарлар буларак көтеп калуын әйтте. Саубулашканда директорлары Закирҗан Бикмөхәммәтовка укыту эшчәнлегенә ярдәм йөзеннән 100 000 сумлык бүләк сертификат та тапшырды. Хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, Саба, Балтач, Күкмара киләчәк студентлары һәм аларның әти-әниләре исеменнән сезгә олы рәхмәтебезне җиткерергә рөхсәт итегез. Сезнең тарафтан куелган безнең өлкәдә бөтен бурычларны да без үтәргә шатланабыз. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов шулай ук 6800 квадрат метр мәйданны биләгән Саба арена универсаль спорт комплексы бинасы белән танышты. Әлеге бинага нигез 2017 елда салына. Бүгенге көндә бина файдалануга тапшыру алдында. Спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр дә күбрәк булачак. Әлегә безнең район өчен ят булган спортның фехтование төренә өйрәнү классы да бар. Саба арена спорт комплексында безнең фехтование, бадминтон, настольный теннис һәм шахмат төрләре культивировать итәчәк. Һәм тагын безнең күргәнегезчә разметкалар бар мини-футболга һәм волейболга. Безнең 272 урынлык трибуналар бар монда. Яңадан 3-нче этажда тренажерный зал. 2 настольный теннис залы бар безнең. Алар бәләкәйрәк моңа караганда һәм менә шушы зур зал 44-кә 33 размерында. Тренерларга килгәндә безнең тренерларыбыз үзебезнекеләрдән әллә китерелгән квалификацияле тренерлармы? Настольный теннис һәм бадминтон, шахматы безнең үзебезнекеләр, һәм алар шулай ук квалифицированный тренерлар. Фехтованиягә без менә Казаннан чакырабыз 2 тренер. Алар кайтырга тиешләр.
Республика президенты 40 урынга исәпләнгән шахмат классын, шулай өстәл теннисы залларында карады. Спорт комплексында 40 кешегә исәпләнгән заманча җиһазланган буфет һәм беренче катта шөгыльләнергә килгән ата-аналарның кечкенә сабыйлары өчен аерым уен майданчыгы да булдырылган. Соба Арена спорт комплексы базасында Соба Ракетка балалар яшүсмерләр спорт мәктәбен ачуда күздә тотыла. 8-9 март көннәрендә биредә өстәл теннисы буенча республика күләм, 21-23 мартта бөтен Россия ярышлары кабул ителәчәк. Район мәдәният йорты каршындагы мәйданда бүген күргәзмәләр эшләде. Монда үзебезнең оешма предприятиеләр, җирле эшмәкәрләр җитештергән товар продукцияләр белән танышу мөмкинлеге булдырылды. Тамаша залына ил башлыгы Рөстәм Миннеханов белән бергә республиканың министрлыклар вәкилләре, дәүләт советы депутатлары да үтте. Биредә 2018 елда башкарылган эшкә нәтиҗәләр ясауга багышланган район советы сессиясе булды. Аның эшчәнлегендә район советы депутатлары, оешма предприятие җитәкчеләре җирле активта катнашты. Төп чыгышларга кадәр залдагы халыкка 2018 елда районда башкарылган эшләрне кулашлаган видеофильм күрсәтелде. Анда һәр тармак юнәлеш буенча да тәфсилле анализ бирелде. Район башлыгы Рәис Миннеханов 2019 елга бурычлар, максатлар белән таныштырды. Ул үз чыгышында аеруча бала тәрбияләү, гаилә кыйммәтләренә басым ясады. Демография мәсьәләсен кискен күтәрде. Агымдагы елның һөнәрләр елы дип игълан ителүенә җавап йөзеннән үзебезнең җирлектә бала һөнәр проектын эшләтеп җибәрү мөһимлеген әйтте. Районның киләчәге яшьләр кулында. Моны аңлаган хәлдә бүген район башлыгыннан һәр авыл җирлегендә дә яшүсмерләр клубы оештыру бурычы куелды. Яңа башланып киткән елда яңа бина объектларга килсәк, Собада яңа мәктәп, яңа балалар иҗат үзәге төзелергә тиеш. Һәм бүген аларны республика программаларына кертү мөмкинлеге күтәрелде. Завод Нырты, Курсабаш мәктәпләре базасында да физик тайпылышлары булган балалар өчен реабилитация үзәкләре төзү мәсьәләләре карала. Шулай ук Мәртән авылында клуб төзү планлаштырыла. Гаиләләрне тораклы итү мәсьәләсе көн үзәк тема булып кала. Район башлыгы бу юнәлештә алдагы елларда 18 000 квадрат метр торак төзеп тапшыру планы белән яшәсәк, быелдан бу саны 23 000 квадрат метрга җиткерү бурычын куйды. Рәис Миннеханов үз чыгышын һәрберебезнең төп байлыгы гаилә, саклый, яклый белик аны дигән сүзләр белән тәмамлады. Аннары сүзне Измә авыл җирлеге башлыгы Альмир Шәйхетдинов алды. Ул яшь гаиләләрне авылда калдыру өчен торак мәсьәләсен кайгыртып президентка ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Районда үз эшчәнлеген җәелдереп җибәргән Гаф-Эль гаилә компаниясе хуҗасы Алим Галимуллин да сессия барышында үзенең эшчәнлеген яктыртып чыгыш ясады. Алар яшелләндерү, агач үстерү бизнесын җәелдерәләр. Бүгенге көндә интернет аша сату иң табышлы юл икәнлеген ассызыклады эшмәкәр. Һәм ил башлыгына якын киләчәктә район күләмендә оешып китәчәк Промпарк базасында IT технологияләрне үзләштергән парк булдыруда ярдәм итүен сорады. Рөстәм Миннеханов аның үтенеченә уңай җавап бирде. Җаваплы җитәкчеләргә эшне залдан ук кушты. Әлбәттә, без бүген Собага килеп күп кенә матур биналар күрдек, матур кешеләр күрдек, яхшы бизнеслар күрдек. Районда үзгәрешләр бар, алга китеш бар. Иң мөһиме теләк бик зур. Тагында IT-ны булдырырга. Мин булмаган университетларда булып кайткан җегетегез бар. Без нигә Стэнфордка, MIT-да булган бар. Гарвардка барып җиткән юк әле. Менә шуңа күрә мондый зур планны җегетләр булу бик яхшы. Әлбәттә, бу мөмкинлекләр безнең республикада бар. Шуңа безнең экономикабыз бик зур. Безнең Россия президенты тарафыннан ярдәм бик зур. Беренчедән сезгә, менә депутатларга, активка бик зур рәхмәтем белдерәсем килә. Менә президент сайлауларын бик матур оештырдыгыз. Әлбәттә, менә шундый зур ышаныч безнең җитәкчебезгә, ул безгә дә бик зур ярдәм. Мәскәү белән эшләгәндә без бөтен үзебезнең республика мәсьәләләрен хәл итәргә бу бик каты ярдәм итә. Без менә күрәбез сезнең бүгенге көндә кече бизнес 35%, 50% җиткерү дигән планы бар. Бу планнарны хәл итәргә була, шул ук чакта карарга кирәк бүтән бизнесларны да китерү. Сезнең Казаннан беренчедән 100 километр, Казаннан икенчедән тимер юлда сезнең 2 станциягыз бар. Шәмәрдән рәйштуган. Буларның барсында кулланырга, инвесторлар чыгарырга, үзегезнең районнан чыккан кешеләргә ярдәм күрсәтеп, аларны чакырып, менә шушы эшләрне булдыру кирәк.
Собаны танып булмайсыз. Вот сады, которые были, мы из интерната ходили в школу, сегодня это история. У вас на самом деле прекрасный районный центр, прекрасные населенные пункты. Я хотел бы пожелать вам дальнейшего развития, благополучия. Hammangizni isanlik sog'lik, Soba rayoni gullab tursin, o'qishlarimiz kelajakda da bo'lsin. Birga shulay ko'rishib, rayonning kelajagida o'qishlari turida сөйләшергә насыйп булсын. Рахмат сезгә. Район советы сессиясы күңел миссия белән тәмамланды. Юлба җәмгыяте механизаторы Зөфәр Мәҗитов Татарстан Республикасының атказанган механизаторы, Валерий Иванов һәм Дамира Хаҗиева атказанган урманчы, Нырты җәмгыятеннән Тәнзилә Мәхмүтова атказанган терлекче, район яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ир Гарипов атказанган спорт остасы исеменә лаек булдылар. Курсабаш җәмгыяте ветеринария табибы Светлана Фәсхетдинова рәхмәт хаты иясе булды. Райондашларыбыз бу котлауларны президент Рөстәм Миннеханов кулыннан кабул итеп алдылар. Соба мәдәният йортында район мәктәпләре укучылары өчен ачык урман дәресе үткәрелде. Чарада Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры һәм Казан дәүләт аграр университеты вәкилләре дә катнашты. Ашык урман дәресенә килүчеләрне мәдәният йорты фойесында Соба урман хуҗалыгы эшчәнлеген чагылдырган күргәзмә каршы алды. Биредә җитештерелгән сувенирлар электән үк илгә билгеле булса, соңгы елларда үлән шәйләре җитештерелә башлаган. Татар халык һөнәрчелеген торгызып, лесхоз урта мәктәбендә укучыларны кәрзин үрү серләренә төшендерә башлаганнар. Бу эшкә 28 ел кашыкка бизәк төшергән, 10 ел кәрзин үргән Нәкия Вәлиева алынган. Менә бу балаларны сез үзегез кәрзин үрүгә өйрәтәсезме? Ничек киришеп киттегез? Сез бу эшне белә идегезме соң? Сорадылар, беләдерем. Үзем бит кәрзинне үзем үрдем. Үзем өйрәндем. Беркем өйрәтмәде безне. Менә кирәк булды. Үзебезнең ничек сузга инде. Менә шуннан өйрәнеп киттек инде. Менә хәер балаларны өйрәтәбез инде. Очрашуны Соба районы башлыгы Рәис Миннеханов ачып җибәрде. Кешелекнең иң зур байлыгы су һәм урман булуга басым ясады. Жер шарының иң олы байлыгы урман дип саныйм инде мин. Ул бит инде суда тормыш итеп булмый шулай бит инде. Сусыз тормыш итеп булмый. Сусыз беренчедә әмәлдә яшәп тә булмый. Но һава урмансыз инде җирнең торышы ин матур җир дип әйтәбез инде, бераз агач үскән булса бит инде. Дөресен әйтергә кирәк, әле бүгенге көндә без аның кадерен белеп бетермибез. Дәүләтебез яныннан да әле моңа караш дөресен әйтергә кирәк, бик каты үзгәртергә кирәк. Һәм инде моны яратыр өчен менә шушы яшь буыннан башларга кирәк. Аның нинди байлыгы, нәрсә икәнен. Кырда ниндидер дөрес итеп чәчмәсәң, bir yıl gına uğuş almışsın. Bunda bir tapır yalgıçlığı işleysen eken, o kiminde 50 yılga, 100 yılga senin yalgıçlığının yanadan turğuzurğa bir küp yıllar gerek. Şunun için cevaplığı bir ılı. Hem men öyleyim, bizden kileşegimiz, indi şuşu halk nişikte bugün kende ormanın kadrin günden-gün arta deb aytasım kile. Күпмедер безнең 90 елларда югалтылып калынды. Күп әйбергә. Урман гына түгел, күп нәрсәгә безнең игътибарлыгыбыз, табигать биргән әйбернең кадерен белмәү. Бүген көндә менә бу урманны алганда инде ул табигать аны халык тормыш итсен өчен, ошо тирлек эшендә, бөтен эшендә ул бик кайты бәйлелек һәм инде biz аны дөрес итеп куллана белү, һәм инде кадерен белеп, матур итеп яшәргә язсын иде. Аның өчен инде менә минем әйтәсем килә бу университетка бик зур рәхмәт. Шушы Соба урманчылыгы белән бергә алар шушы киләчәк буыннарга шушыны аңлатып, күрсәтеп, һәм инде киләчәктә тормышларын шушы урман белән бәйләү турында сүз бара. Казан дәүләт аграр университеты ректоры Айрат Вәлиев безнең якташыбыз. Укучылар белән әлеге очрашуның әһәмияте зур булуын билгеләп үтте һәм үзләренең уку йорты белән таныштырды. У нас
в марте месяце есть Международный день леса. 21 марта мы его будем отмечать в этом году в рамках в стенах нашего университета. И до этого мы в наших районах проводим вот такие встречи с молодежью, с учениками школ. Вот такие встречи, проводим уроки леса. Уроки леса, посвященные обсуждению мероприятий. В целом о лесе рассказываем. Такие мероприятия мы проводим в нескольких районах. Мы, в частности, были в Бунинском районе. Там тоже у нас есть школьное лесничество. Мы с ними работаем. Но Сабинский район – это уже в плане лесного хозяйства. Можно в полном смысле сказать, что это столица нашего лесного хозяйства. У нас здесь, как вы прекрасно знаете, есть прекрасный селекционно-семеноводский комплекс огромный, который самый первый в России по своим масштабам. Прекрасный лесхоз, прекрасные лесоперерабатывающие хозяйства, предприятия есть. И важно, что мы, как университет, как организация, которая готовит кадры для лесной отрасли, мы активно с ними сотрудничаем. Наши студенты проходят здесь практику, наши преподаватели, наши ученые сюда приходят, тоже обучаются, проводят свои научные исследования совместно с работниками лесхозов. Конечно, мне очень приятно приезжать сюда, в Сабинский район. Это мой родной район. Я здесь родился, здесь вырос, в деревне Куюк Сабинского района. Но и учитывая это обстоятельство, конечно, мне, будучи ректором университета, с удвоенной силой мы сотрудничаем, так скажем, с нашим родным районом, Сабинским районом. Ашык урман дәресендә шулай ук Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгыннан Илгизәр Зарипов та катнашты. Мәктәп урманчылыкларын үстерү мәсьәләләренә тукталды. Лубян урман көллиятендә белем алу тәртипләре белән таныштырды. Укучыларны иң нык җәлеп иткәне Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе әгъза корреспонденты профессор Харис Мусин чыгышы булды. Ул бездә үсә торган киң таралган агач төрләре, табигать тыюлыклары, урманчы галимнәр белән таныштырды. Казан аграр университеты деканы Людмила Пухачева җирләрне бузылу, эрозиядан саклауда урманнарның әһәмияте турында чыгыш ясады. Урманнарны тургызу, аларның мәйданнарын арттыру турында сүз алып барабыз икән, яшь буын белән кулга-кул тотынышып эшләргә тиешбез диде. В этом году это вообще знаменательный год. 100 лет назад на земли Татарстана пришло лесное образование. Вот в 1919 году впервые появился факультет лесного хозяйства, который вместе с агрономическим факультетом лег в основу Казанского аграрного, тогда института, теперь университета. Это очень знаменательное для нас, для всех событие. И в честь этого, и в связи с приближающимся Международным днем леса, вот мы везде по республике проводим открытые уроки леса, на которых рассказываем и об истории лесоводства в нашей республике, и об актуальных проблемах. Ну и, конечно, проводим потихоньку профориентацию. Дети интересуются и уже знают, что мы им преподносим и куда они могут прийти учиться, чтобы получить профессию лесовода. Очрашуда Казан аграр университетында белем алып, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты дәрәҗәсенә лаек булган Нурсил Гыйбадуллин, Сабада яшәп үзенең бакча үзәген ачкан Алим Галимуллин катнаштылар, эш тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Урманнар безнең планетабызның яшәешендә мөһим роль уйный. Урманчылык белән бәйле хезмәт һәрвакыт авыр, ләкин ул һәркем өчен кирәк. Чыгыш ясаучылар укучыларга әлеге һөнәрнең шын асылын күпмедер дәрәҗәдә аңлата алдылар. Кемдер шушы залда утырганда ук урманчы булачакмын дигән максатны үзе өчен билгеләп куйгандыр. Ашык урман дәресе Нургали урманнары җырын тыңлау белән төгәлләнде. Балаларның сәхнә туе Созвездие йолдызлык фестивале турында бары тик шулай әйтеп була. Монда җыр, биюгә, тел осталыгына талантлар барлана. Буларга өстәп жюри күз явын ала торган сәхнә киемнәренә дә зур әһәмият бирә. Бу көннәрдә районыбыз кызлары, малайлары фестивальнең сайлап алу турларында үз осталыкларын күрсәттеләр.
Балалар ижат үзәге бүген көне буена диярлек балалар тавышыннан гөрләп торды. Бу сәбәпле ыгы-зыгы. Монда районыбызның нәни сәхнә осталары җыелды. Алар яшь йолдызчыклар. Созвездие йолдызлык 2019 19-нчы Ачык Республика телевизион яшьләр эстрада фестиваленең район этабына килүчеләр. Бик күп катнашырга теләүчеләр җыелды. 127 заявка кабул ителде гомумән мәгариф учрежденияларыннан. Балалар бик әзерлек белән килгәннәр. Менә аларны үзегез дә игътибар итерсез. Димәк инде шушы йолдызлык фестиваленә инде без шушы 4 номинациядә караячакбыз чыгышларны. Вокал, соло, вокаль ансамбльләр, хореография һәм конферанс номинациясы буенча. Димәк, алар бәяләнәчәк. Һәм инде беренче урынны алган чыгышларны инде Күкмарада март аенда үтәчәк зона фестиваленә шулай ук инде без тәкъдим итәчәкбез. Сәхнәгә күтәрелгәнче балалар тырышып үз номерларын кабатладылар. Киемнәрен рәткә китереп көзгө тирәле чабыштылар. Матур киенгәннән файдаланып фотога төшеп калырга ашыктылар. Шәмәрдәннең Салават күпре бакчасына йөрүче нәниләргә карагач ук күзләр камаша. Сәхнә киемнәре чәчләреннән ук башлана. Biz bu yıl Rus халык бию алып килдек һәм җыр алып килдек әтиләр турында. Безнең балалар бик теләп катнашалар. Без ай буена бик тырышып әзерләнәбез. Костюмнар алалар, костюмнар булдыруда безнең ата-аналар да катнашалар, ярдәм итәләр. Без аларга бик рәхмәтлебез. Менә теге елны без катнашып шушы созвездие конкурсында зонага вокал номинациясе белән дә чыктык. Менә шулай итеп без тырышып гел бу конкурсларны теләп катнашабыз бу конкурсларда һәм оештыручыларга бик рәхмәтлебез. Сабаның шатлык балалар бакчасында йөрүче малайлар кызлар хореография номинациясына катнашу нияте белән ел башыннан бию өйрәнгәннәр. Аны тагын да тәэсирлерәк итү өчен бик матур костюмнар да булдырганнар. Синең исемең кем әле? Фархулин Альмир. Бүгенге бәйрәмдә конкурста син нишлисең? Биим һәм җырлыйм. Кем өйрәтте сезне бу җырларга биергә? Нурания Юповна. Яратасыңмы син биергә? Килеп чыгамы синең биюләрең? Әйе. Синең исемең кем? Минем исемем Билалова Толия. Бүгенге конкурста син нишлисең? Биим, җырлыйм. Әле мондый конкурсларда катнашканың бар идеме? Әйе. Кайлы. Беренче тапкырдан катнашасыңмы? Әйе. Яратасыңмы биергә җырларга? Әйе. Кайсысын аеруча яратасың? Тупларны тотып биергә. Biz инде шатлык балалар бакчасына бүгенге созвездие йолдызлык конкурсына зур әзерлекләр белән килдек. Бөтенесе 35 бала, 2 номинациядә җыр һәм бию, 28 бала безнең биюдә катнаша һәм калган җегет кызларыбыз җыр белән. Без нигә инде бу конкурста катнашырга безнең әтиәниләребез дә бик булыштылар инде. Без яңа киемнәр тектердек. Бу конкурста безнең балаларыбыз инде үзебезнең коллективта бик шатланып катнашабыз инде. Мондай конкурсларны кирәк дип саныйбыз. Алга таба дагы шушы форсаттан файдаланып инде әтиәниләргә безне һәрдаим ярдәм итешкәнгә, һәр төрле менә шундый конкурсларда безне поддерживать иткәнгә, үзләренең вакытларын, кешеләрен кызганмыйча инде эш сәгатеннән соң безгә булышканнарына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук коллективыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мин бу коллективта яңа кеше инде, алар мине бик уңай каршы алдылар. Үзләренең коллективына кабул иттеләр. Рәхмәт аларга дагы. Мин үзебезнең коллективка һәм монда катнашкан бар кешегә дә уңышлар теләп калам. Бүген жюри чыгышларны карап 3 номинациядә сайлады. Алар хореография, конферанс, вокал төрләрен үз ишенә алды. Җыр буенча вокаль ансамбль, вокаль соло, иң яхшы җыр текстлары аерым бәяләнде. Знаю с любовью, как из головью, ищешь потом.
Барлык бакчалар да фестивальгә бию алып килгән. Бу номинация бик күп балаларны кылычлавы, аларның күмәклеген аңлатуы белән әһәмиятле. Сабаның шоколад бакчасына йөрүче сабыйларның бу фестивальдә инде катнашу тәҗрибәләре бар. Алар узган ел зона турына барып җиткәннәр. Быел районда 2нче урынны яуладылар. Балалар инде бик бараслары килеп кенә тора, аларның апаттан нинди конкурска барабыз, кайчан барабыз, без беренче булабыз, без җиңгәбез дип. Хәзер балалар инде алар бөтенесе дә лидер булырга яраталар, беренче булырга яраталар. Безнең шоколад балалар бакчасы шулай ук алардан калышмый, бер баладан да шул ук лидерлыкны үстерәбез инде. Ул безнең булырга тиеш, алар үз мнениеләрен әйтә белергә тиеш. Без инде моны бик әйбәт дип саныйбыз үзебезчә. Аларның җиңергә теләп барулары. Имренче теләк кирәк, ә ул бездә бар. Нәни артистлар чыгышларыннан соң сәхнәгә мәктәп укучылары күтәрелде. Алар да җыр, бию, сөйләү осталыгына сәләтләре белән бүлештеләр. Һәр номинация буенча да җиңүчеләр фестивальнең зона турында катнашу хокукы алды. Ул март ayında Кукмара районында узачак. Алимент түләмәүчеләр кызганычка каршы елдан-ел арта. Әҗәтләрне аларга карата барлыкка китерелгән махсус кануннар да куркытмый сыман. Бу айдан Татарстанда баланы искә ал, алиментны түлә исемле акция уздырылып тора. Ул алимент акчаларын түләттерүнең нәтиҗәлелеген арттыру, ата-аналарга аларның вазифа бурычларын тагын бер кат искә төшерүне максат итеп куя. Бу көннәрдә безнең иҗат төркеме Саба һәм Теләче районнары буенча суд приставы хезмәткәрләре белән махсус рейдка чыкты. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Кагыйдә буларак алимент түләмәүчеләрнең күпчелеген 30 яшьтән 42 яшькә кадәр булган ирләр тәшкил итә. Әҗәтләр арасында гадәттә асоциаль яшәү рәвеше алып баручы һәм ата-ана хукукыннан мәхрүм ителгән хатын-кызлар да бар. Рейдта соңгылары ачыкланмады. Без Бойлар Сабасының Закир Юсупов урамына юл алдык. Беренче гражданин 2017 елның 5 июленнән бирле бер баласына алимент түләмәгән. Әҗәте 157 мең сумны тәшкил итә. Ишек бикле, монда күптәннән яшәмәү ачыкланды. Октябрь урамындагы йортына юл алдык. Анда әйтүләренчә, гаилә кабат бергә, ир белән хатын дуслашкан. Бала тулы гаиләдә үсә. Шулай булуга да карамастан, гариза булгач, алимент буенча әҗәт җыелып килә. Документ эшләрен хәл итү максатыннан гаилә әгъзалары суд приставларына чакырылды. 19 ай йортында яшәүченең әҗәте 300 меңнән артып китә. Фатирында туры китерә алмадык. Приставлар беркетмә төзеп, повестка калдырды. Аның буенча ул 3 көн эчендә үзе мөрәҗәгать итәргә тиеш. Бүген без һәр Саба шәһәренең Закир Юсупов урамы 19 йортта 26 квартирада гражданның алиментка бурычлары 300 меңнән артык шакыдык звонокка. Басты, ишектән шушы күршеләр таш. Хәзер монда килгәч без документсыз накыт без килдек. Бурычлы зат өйдә булмады. Максим Горький урамының 20 йортында яшәүче гражданинның бер балага 52,800 сум бирәчәге бар. Өстәвенә суд приставлары аның машинасына да арест салган. Аның белән дә очраша алмадык. Бездән соң сәлам хаты гына калды. Пушкин урамында яшәүче ирнең проблемасы үзенчәлекле. Тормыш иптәше 2 баласы белән ул шушы яңа салган йортта гомер кичерә. Төрле эштә хезмәт куям, өйгә акча алып кайтам ди. Тик законлы хатыны аңа алимент түләттерү максатыннан гариза калдырган. Ата кеше хезмәт хакын өйгә алып кайткач, алимент түләргә мөмкинчелегем юк дип ышандыра. Кешеләр арасында үзара аңлашу булмаганлыктан катлаулы мәсьәләләр килеп чыга да инде. Нәтиҗәдә суд приставлары өйдәге көнкүреш техникасына арест салырга мәҗбүр булды. Исемлектә Солнечный урамында яшәүче 3 бала атасы да бар. Соңгы тапкыр алимент акчасын 2018 елның 7 ноябрендә түләгән. Хәзер 225 мең сум әҗәт җыелган. Бүгенге көндә безнең Саба һәм Теләче районнарында 169 алимент түләүче граждан исәпләнә. Аларның алиментка булган бурычлары 24 миллион артып китте. Узган елгы белән чагыштырганда безнең 6 алимент елсы ким бара һәм 4 миллион 200-гә бурычның суммасы да кимү ягында бара. Шуңа да карамастан көн сайын алимент үтәү кагазлары кирип тора. Менә кичә генә 4 кагаз безнең үтәлешкә бирелде.
Инде алимент төләүчеләргә килгәндә, шушы 169 бурычлы гражданинның 72-сенең эш урыны бар, эш урыннарына җибәрдек. 32-се безнең розыска торалар. Инде шушы безнең бит инде айлык бара алимент төләү буенча. Менә бүген бергә рейдка чыктык алимент төләү гражданнары буенча. Без бүген инде Саба участогын алган идек. Менә үзегез күреп торасыз, 5 адреста булдык. Күпчелек гражданнар я үтәү кагазында күрсәтелгән адреслары буенча яшәмиләр, я ишекләре бикле. Күбесен шулай берничә тапкыр барып, артларыннан йөрергә туры килә. Инде алимент түләмәүче гражданнарга килгәндә, Россия Федерациясенең законнары нигезендә, әгәр дә гражданин 2 айдан да артык алимент түләми икән, без административ җаваплылыкка тартабыз. Бу административ кодексның 535-нче маддәсе нигезендә быел без 2019 елда бу мадда нигезендә 4 кешене җаваплылыкка тарттык. Инде шул җаваплылыкка тартканнан соң дагы алиментларын түләмәүләрен яки балаларын булышмауларын дәвам итәләр икән, без бу гражданнарны Җинаять кодексының 157-нче маддәсе нигезендә җинаять җаваплылыгына тартабыз. Быелгысы елда, менә 2019 елда Теләчедә бер Сабада 2 җинаять эше кузгаттык. Әле судка җибәрелмәгән, аны эш алып барыла. Инде яңадан да менә безнең 4 перспективалы материал бар. Шундый ук гражданнар алимент түләмәгән, аларга да җинаять эшләрен кузгатырбыз дип торабыз, чөнки алимент түләмәүләрен дәвам итәләр. 2018 елда 2019 ел башында суд приставы хезмәткәрләре 2 районның алимент буенча әҗәтле 87 гражданинын чит илгә чыгу хукукыннан мәхрүм иткән. Бурыч 10 меңнән артып китсә, транспорт белән идарә итү хукукын алалар. Андыйлар саны 44 булган. Гаилә кодексы нигезендә алимент түләмәүче кешенең эш урыны юк икән, Россия Федерациясенең уртача хезмәт хакыннан алып түләргә тиеш. Бу сумма бер балага 11 меңнән артып китә. Белешмәләрен китереп бирсеннәр иде, һәм алимент түләгән квитанцияларын китереп бирсеннәр. Әгәр дә инде шушы белешмәләрне, информацияны вакытында китереп бирсәләр, без бурычлы гражданнарның бурычларын перерасчетта ясыйбыз инде. 22 февраль көнне Кукмара районының Лубян урман техника көллияте базасында урман чаңгы юлы 2019 исем астында кышкы спартакиада булып узды. Шарага Татарстан Республикасының барлык урманчылыгыннан 200ләп хезмәткәр килгән иде. Алдагы сюжет шул хакта. Урман чаңгы юлы спартакиадасы 2011 елдан бирле уздырыла. Максаты физик культура, сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыру. Шарага республиканың барлык урманчылыклары яхшы әзерлек, хезмәткәрләре күтәренке кәеф белән килгән. Мы приехали с Черемшана в составе 7 человек. У нас команда 7 человек. Несмотря на расстояние такое далекое, 270 километров до нас все-таки, мы приехали с большим оптимизмом, что будем участвовать на этой лыжне. Очень довольны, что нас пригласили. Также мы выставили палатку, чтобы уж обогреться чаем горячим, пирожками, как говорится. Всем участникам спартакиады желаю успехов, всем благополучия, здоровья и семейного благополучия. С одной стороны, как бы то ни было, погода вроде бы и снег, и дождь идет, но это сплоченность наших коллективов в первую очередь идет. Потому что все общаемся здесь, все коллективы со всего Татарстана приехали. Каждый год приезжаете? Да, каждый год такое мероприятие проводится, как раз в конце февраля всегда бывает, где-то 20-22. Я говорю, очень хорошее мероприятие, и чтобы оно дальше процветало, продолжалось. Желаем, чтобы, как говорится, не заканчивалось. Ну, я согласен с Ириной Григорьевной, то, что вот такие мероприятия очень сплачивают коллектив. Это и шутки, прибаутки, это все очень интересно. И мы ближе друг к другу становимся, и в работе друг друга лучше потом понимаем. Вот, в принципе, вот это одна из хороших черт вот этих мероприятий. Данное мероприятие проводится ежегодно, традиционно, традиции в лесном хозяйстве поддерживаются. Ежегодно Нижнекамский лесхозлесничество ставим палатку, чтобы людей напоить горячим чаем.
Катнашучыларны республиканың урман хуҗалыгы министры Рауль Кузеров, Кукмара муниципаль районы башлыгы Сергей Дмитриев, Саба районы башлыгы Рәис Миңнеханов сәламләде. Безнең бүген монда бөтен профессионал хезмәткәрләр урманчылык буенча хәрәкәттә бәрәкәт дигән әйбер бар. Һәм инде ярыш дигән ул бәйле үзенең гаиләләре белән инде сезнең балаларыгыз сезгә күреп шулай ук хәрәкәттә була. Инде безнең менә киләчәк буын. Без аларны ничек итеп тәрбиялибез? Киләчәктә шул тормышта яшәшәкбез. Без бәхетле бу республикада тормыш итүгә һәм инде шушындай хыялларыбыз тормышка ашу. Әлемнәрне күтәрү хукукы узган ел Спартакиада җиңүчесе булган безнең Саба районы командасына йөкләнде. Ярышта беренче старт VIP узышчыларга бирелде. Алар арасында җитәкчеләр үзләре дә 2 чакрымнан артык араны узды. Финишка беренче лесхозның баш урманчысы Илхам Рахматуллин, икенче булып Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов килде. Эштә Кукмараның хакимият башлыгы Сергей Дмитриев. Кукмара районы тырыш максатчан халкы белән дан тота. Мондый чараларны алар сынатмыйча, югары әзерлек белән уздырырга гадәтләнгән. Бу чарага әзерлек турында килгәндә, инде ул күп еллар дәвамында инде бу чара дәвам итә. Шуңа күрә моңа ортык чыгымнар чыкмый, моңа инде шушы җирлек үзе спорт безнең спорт җитәкчелеге уровенендә үзләре инде матур итеп кенә әзерләнәләр. Менә күргәнегезчә сездә игътибар иткәнсездер. Моның масштаблары һаман елдан ел киңәя. Монда инде урман хезмәткәрләре генә түгел, шушы җирлектә яшәүче халык тагын, тулай инде район халкы тагын монда бу чарага бик теләп катнашалар. Инде без моның менә шанабыз һәм шулай булачак тагын, моның елдан ел шушы чара тагыдан киңәячәк, тагыдан үзенең канатларын җәячәк дип әйтәсе килә. Үзе дә яхшы күрсәткечләргә ирешкән Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Рауль Кузеров, Россиядә спортка зур игътибар бирелә. Безнең урманчылык җәмгыяте дә читтә калмый. Бүгенге чарада якты хатирә булып, күңелләрдә озак сакланыр дип ышанам диде. Зур семьябызда шундый ярышлар уздырабыз. Лубянда җыелып менә инде. Бүген инде әлбәттә уза менә тагын да бер тапкыр яхшы бер ярышлар бара. Монда безнең күп заездлар каралган, төрле дисциплинада, төрле возрастной дисциплинада карап, беренче инде булды балалар заездлары. Безгә бу кирәкле әйбер, чөнки без бит инде ничек эшлибез шулай да ял итәбез. Бу ял дип әйтеп тә инде бу тагында исәнлек ягыннан да бик зур игътибар тырышабыз биргәшебездә. Инде менә бу шундый җыелышып, бергәләшеп шул ярышлар уздырганда да ул эштә дә безгә ярдәм итә. Әлеге чара кысаларында шулай ук төрле мәдәни күңел ачу чаралары, спорт уеннары оештырылган иде. Өлкәннәр дә, балалар да рәхәтләнеп күңел ачты. Тәмле коймак, камыр ризыклары, кайнар чәй белән сыйланды. Нәтиҗәләргә килгәндә 18-дән 35 яшькә кадәрле яшүсмерләр арасында беренче урынны Лубян урман техника көллияте укытучысы Рөстәм Гарифуллин яулады. Икенче урында инженерлары Ренат Байгабулов, өченчедә Татарстан Республикасы шәһәр яны урманчылыгы урманчысы Нурсел Гыйбадуллин. 35-тән 65 яшькә кадәрле ир-атлар арасында әлеге ярышларда беренче урынга Әлмәт урман хуҗалыгы белгече Дмитрий Унтюхин лаек булды. Икенче урында Лубян урман техника көллияте инженеры Рәшит Музафаров, өченчедә бизәкчесе Виктор Зайцев. 18-35 яшьлек кызлар арасында беренче урынга Лубян урман техника көллияте укытучысы Елена Тихонова лаек булды. Икенче урында Саба урманчылыгы урман устасы Лилия Галимуллина. Өченчедә Аксубай урманчылыгы инженеры Диана Зубарева.
35-55 яшьлек хатын-кызлар арасында райондашыбыз Соба урманчылыгыннан Гөлсем Миңнеханова җиңү яулады. Икенче урында Лаеш урманчылыгы урманчысы Илмира Җәлалиева. Өченчедә Арча урманчылыгы баш икътисадчысы Надия Җиһаншина. Команда зачетында урыннар түбәндәгечә билгеләнде. Беренче урында Лубян урман техника көллияте, икенче урында Соба урманчылыгы, өченчедә Кайбыш урманчылыгы командасы. Җиңүчеләргә медаль, кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Хәзер атна информацион программасы кысаларында район күләмендә булып узган чаңгы ярышларына күзәтү ясарбыз. 20 февраль көнне Лисхоз бистәсендә чаңгы буенча Соба муниципаль районы коллективлары арасында шәхси команда ярышлары узды. Барлык предприятиеләр, бюджет оешмалары һәм учреждениеләр шәхси эшмәкәрләр яхшы әзерлек белән килгән иде. Район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов 20 номер астында стартка басты. Хатын-кызлар арасында беренче урынны Альбина Хафизова алды. Иратлар арасында Рамил Хуҗин беренче килде. Команда зачетында беренче урынны Собагаз, икенчене Финанс бюджет палатасы, өчне Соба аграр көллияте командасы яулады. Барлык җиңүчеләр һәм призерларга мактау грамоталары һәм акчалата бүләк тапшырылды. 24 февральдә шулай ук Лисхоз бистәсендә Соба районының авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм авыл җирлекләре арасында чаңгы ярышлары буенча шәхси команда ярышлары узды. Тантаналы ачылышта Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов катнашып, чаңгычыларга уңышлар теләде. Спортта җиңүче була, беренче урында булар, икенче урында. Ләкин безнең бүген җиңүчеләр бөтенебез без. Сезнең белән матур гына итеп шушы трассаларда катнашып, үзегез бер күңел ачып, шушы күңелле мизгелләр булып калсын. Ярыш нәтиҗәләренә килгәндә хатын-кызлар арасында беренче урынны Гөлсем Миңнеханова яулады. Иратлар арасында беренче булып Дамир Шакирҗанов килде. 40 яшькә кадәр булган җитәкче иратлар арасында Азат Гатиятуллин беренче, 40 яшькә кадәр булган җитәкче хатын-кызлар арасында Гөлназ Нигъмәтҗанова җиңүче булды. 50 яшькә кадәр булган җитәкче иратлар арасында беренче урында Алмаз Әгъләмҗанов, 50 яшьтән өлкәнрәк ират җитәкчеләр арасында Фәрхат Саубанов беренчелекне яулады. Командалар арасында беренче урын Миша авыл җирлеге, 2 эзмә, 3нче урын Шәмәрдән авыл җирлегенә бирелде. Хөрмәтле телевизор караучылар, Соба дулкыннары телевидениесенең атна информацион программасы ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз.